Кояш әйтте, аман мин яктырырмын, вә бер дә батмамын, янып торырмын. Диде яңгыр да, һәр көнне явармын, кара җирне юешләр, елгалармын. Суыңнан анда баткак, монда баткак, синең бар белгәнең җир былчыратмак. Диде яңгыр җавапта, син кызасың, игенне яндырасың һәм кырасың. Диде, мин бит җимешләрне пешергән, нурымнан җанлы, җансыз файда күргән. Кояш яңгыр белән күп кычкырышкач, бере-берсен яманларга тырышкач, татулашты. Килештеләр ахырда, бу көннән сүз көрәштермәскә бердә. Кояш яңгыр әле бу көнгә чаклы, бызып эш кылмыйлар бу иттифакны.